Исәнмесез, балалар! О, здорово, старый пень! Привет! Здорово! 11-нчегә җиттегез укытырга, ә? Явай. 11-нчегә Әллә дүртегез дә килдегезме бүген? А как же? Аттестат кирәк бит! А, аттестат аласыгыз бар шул. Тәки 11-нчегә җиттең, Данияр, син дә әйме. Ай, молодец, укып бетерәсең быел, Алла бирсә. Дипломлы, аттестатлы буласың инде. Синекен диплом дип атарбыз инде хәзер. 20 ел укыдың бай. 20 ел бит ул. Эй, Алла. Котылам инде Алла. Атаң кибетен ачтымы? Ачты инде, ачты. Ай, Алла. Кич ачмаган һич аты, хәл юк шуңа күрә. Котылам. Казанга барып берәр институтның укытучыларын интектерә башларсыз. Әллә кайчан түләп куйган инде абый. Сөйләшенгән. Сөйләшмичә керткем алсын сезне, сез диваналарны. Бер хәреф укымадыгыз бит. Кая ручка дәфтәрләрегез юк? Нинди ручка дәфтәр инде, 11 ел алып килмәгәнне. Ай, Алла, институтта да шулай укыячаксыз. Җыен надан. Әле әллә кем булырга хыялланып йөрисездер укып бетергәч. Конечно. Менә, син кем булам дисең инде, Данир? Председатель малае, ә? Минме? Утыртмасалар, юридическийга кереп прокурор булырга иде. Утыртмаслар, ата 30 ел урлады, утыртмадылар. Сине генә, син үзең утыртачаксың әле бөтенебезне. Алла бирсә. Әй, әле мин утыртып куярсың, мәктәптән ручка урлаган иде дип. Хәлбуки мәктәптә ручка алмаганнарына 10 ел инде хәзер. Ай, Алла. Ат, безнең менә ручка дигәннән Рифат инде әтисе, әнисе укытучылар. Син инде педагогическийга Казангадыр, һә, укытучы булырга. Ә? Мин әллә диванага ошаганмы? Медицинскийга барам мин абый. Акушер-гинеколог булам ди, куллары җылыда була. Әйе шул, акушер-гинеколог булам мин абый. Ә, син бит, Рифат улым, акча бик яратасың. Яратам шул абый. Врачларның да акчасы күп түгел бит, ничек яшәрсең син? Күп түгел, күп түгел. Менә абый врачларда акча юк. Безнең абыйны армиягә алып китә башлагач, бер врачка 100 мең сум илтеп төрттеләр дә әниләр. Ә теге врач абыйга дивана дигән справка бирде. Вәт. Синең ул абыең болай да дивана бит. Ә ну бит справкасы юк и. Ә, Абый, абый. хәзер справкалы дивана инде Абый, алайса. абый, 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 абый. А? Мин дә алам ул справканы. Дивана дигән. Сиңа бирмиләр, энем. Бирәләр. Синең акчаң юк. Акчаң булмаса, җүләргә бирмиләр аны җүләр дип. Бирәләр. Менә абыйсы акыллы булгач, җүләр дигән справка белән армиядән калган. Бирәләр, абый. 100 мең диген, ә? Безнең дә абый менә бер күрше малайга, күрше малай өчен бер десятка машинасы бирделәр дә, төрттеләр дә, армиягә бармас өчен бер аяклы итеп яздылар. Аягы бармы? Ну, как обычно, икәү уртасында да, ну, обычно инде. Алла, бер десяткимы? Хәзер әле инвалидтыр. Инвалид түгел, сез абый ялгышасыз, врачларда акча юк дип. Әнә Алия, аборт ясаткан саен 3 мең калдырып кайта. Күпме? 3000 тәңкә дисең, Алия? Әстәгъфирулла. Яшерен батырын түгел балалар, әмма. Юк, монда куй. Яшь чакта апагыз да абортка җөргәләде, әмма, ну бушкае. Әл, Хәзер бит абый бушка бер нәрсә юк. Перчатка да кимиләр врачлар акчасыз. Шулаймы? Әле жарый хәзер балага уза алмый, әмма. Балага узса гомер аборт ясата алмый үләсе икән. Ай Алла! Менә дөнья кая барып җитте, ә? Кругом акча, акчаң булса, хәзер армиягә дә бармыйсың. Ә? Син инде балам ул аборт юлларыннан йөргәч, шул юлдан китәсеңдер укып бетергәч. Анда да бик күп акча эшлиләр ди. Абый, абый, ә мин армиягә, мин армиягә вообще бармыйм. Нишләп? Миңа 27 тулды инде. Ә, алайса сиңа җүләр дигән справка кирәк түгел инде, молодец. 27-гә кадәр укыдың бит, ә, мәктәптә. Молодец, молодец. Иң акыллысы син булдың. Ха. Мин абый җырчы булырга җыенам. Синме? Син бит сезнең нәселегездә җырлый белүче юк бит. Сине бит җыр укытучы җыр дәресеннән куып чыгарадыр шушы өч малайны калдырып. Колагыңа ою баскан бит, син нинди җырчы булсын? Ну, сез абый тупой. Кем хәзер җырлый белә? Главное, клево выглядеть и рот правильно открывать. Там, где надо. Ай Алла. Алайса әле телевизор экраннарыннан Алияне карап утырасы бар икән. Конечно. Ай, безнең йолдыз дип. Әле мактанып йөремен. Кибет яннарында, атаңның кибете кырыенда. Менә мин укыттым кызыңны. Минем укучы дип. Эй, күрәселәр алда. Булырсың, атаң Казанда да кибет ачкан дип бугай инде. Биш кибет, эй, биш кибете булгач, Евровидениенең йолдызы буласың инде син. Эй, Алла, вот дөнья, җырлый белмичә акчаң булса, җырчы буласың, прокурор буласың, врач буласың. Данияр, син кем буласың соң инде, укып бетерәсең бит. Укытучы булам, абый. Татар теле укытабыз. Шул җүләр булмаса, укытучылыкка бармый адәм баласы хәзер. Абый, мин фигыльләр яза башладым әле. Ике җүләр укытырбыз инде алайса. Коллега, сәлам. Рәхәтләнеп исә, абый. Әһә, рәхмәт, улым. Менә бит, Абый. менә үзем алмашка бер кеше үстергәнмен. Фигыльләр язам, абый, хәзер. Шулаймы? Әйе, абый. Әйдә укы. Үзем язган фигыль. Молодец. Сания апа иртән иртүк кайтып килә болыннан, аска калый, өскә калый, гүләт иткән тукынга. Теге югары Сония бу. Я, абый. Минем дә кергән бар ялык җагында. Ай, молодец. Казан утларына җибәр. Анда бүтән басар әйберләре юк. Синең шигырьне басачаклар. Ой, зур шагыйрь булачаксың әле син. Ә. Тукай премияләр алырлык җегет булдың син. Вот молодец. Молодец. Вот, вот, коллега. Ну бит җан кисәкләр име. Берегез прокурор, берегез име врач, берегез җырчы булып, сезнең балаларыгыз нәрсә? Данияр белән икәү укытык менә инде. Рәхәтләнеп исә, абый. Укытабыз. Укытасыңмы? Укытабыз, абый. А? Курыкмагыз, абый, сез әле бер-ике елсыз үлмисез. Нәрсә, минем үлемне теләп утырасың мени? Мин әле бер чир белән дә больницада яткан юк, похмельдән башка бер чирдә чирләгән юк әле мин. Алла йөрәкне кысты. Ох, үтте. Әбер бир. Ярый син булдың, 11 ел буе тәмәкедән өзмәдең, рәхмәт. Аты бит экономия, акча бу тез булса да акча бит име. Ярар. Курыкмагыз, абый, мин вообще, наверное, не рожу. И вообще, нәрсәгә ул балалар? От них одни проблемы и расходы. Ну, Син алай димә? Данияр белән безгә эш калмый бит. Ә? Без бит зарплата тәмәкелек тә акча булмый бит. Ничек инде ул бала тапмыйсың? Ана Путиннар име безнең президентларыбыз име булдыра алмасагыз үзегез ярдәм итәбез дип илнең балаларын арттырырга йөриләр. Белдеңме, акча бирәбез диләр. Әй, үлгәч. 250 мең тәңкә. Эй Алла, эй алдашуга корылган дөнья. Эй Алла, бу ничек инде баласыз дөнья булсын? Булмай, булмай. Менә әйтик, менә председатель малае Данир. Шулай бит? Менә син име прокурор булырсың. Ну ничә бала булыр дип уйлыйсың инде син? А? Абый, аның бер баласы бар инде. Минеке түгел ул, абый. Аны Алия. Эй, эй, эй! Сугышма, кара әле! Кара әле! Сугышма! Абый, аны кайтып төрмәдән. Утыр, утырыгыз! Минеке түгел ул, абый. Үзләре белми кемнән икәнен ул. Утыр, син нәрсә атаңсың ары? Берәр җирең имгәнмәдеме, бала? Алла нык сугыша. Алла, кара әле. Нәрсә мин сезне сугышырга өйрәттем менә 11 ел буе, а? Нәрсәгә өйрәттем мин сезне? Балаң бар икән, түз дә утыр, атаңның да ярта ул. Хәзер син атаңны уздырачаксың. Минеке түгел ул, абый. Синеке булмыйча кемнеке булсын инде? Бөтен авыл белә гүлә әйткәнеңе. Нәрсәгә өйрәттем мин сезне? а? Сугышырга өйрәттем, что ли, 11 ел буе, а? Акча санарга өйрәттек Ул әле. куярга, абый. Ай, балалар, шушы наданлыкларыгыз белән хәзер аттестат аласызмы инде, а? Сатып алабыз. Кем әйтте аттестат сатыла дип? Ана укытучы малае. А? Әни әйтте, абый. Ул да укытучы бит. Аттестат сатыла диде. Сатарым менә мин сезгә. Бөтенегезгә икеле куеп тагы 11 ел утыртырмын. Ана Данияр яшенә җиткәнче утырырсың. Рәхәтләнеп риза. Соң абый болай да бирәсез бит ул аттестатны. Ни өчен бирәм инде мин сиңа ул надан килеш аттестатны нәрсә атаңның чистопольский зуры өчен что ли? А? Быел да бирә идегез бит әле. Соң менә үзегез уйлап карагыз инде, үзегезнең баш белән. Ну? Ну, менә класстан дүрт бертек утырабыз бит инде. Шуларның берсе генә дә экзаменда икеле булса, менә беребезгә генә, әйме? Соң? Сезне абый укыта белмәгән дип эшегездән шашт И премии да шиш. Аңладыңмы? Ай, бу телләрең белән асып куясың синең, ә? Ай, бу телең анаңны да уздырасың бит, Алла. Алла йөрәккә сукты бу. Менә шул кумасыннар дип 11 ел буе укытып чыгардым бит инде мин сезне. Класста класска күчердем, шырнадан килеш. Икене икегә кушкач ничә икәнен дә белмичә. Ярар, абый. Ә, менә молодец. Ярар, абый, курыкмагыз, кайгырмагыз, түләрбез. Акча кирәк түгел, что ли, сезгә? Сезнең бит акчагыз 100 доллар да чыкмый. Ну да. Зарплатагыз. 100 доллар Россия Федерациясенең Үзәк банкы курсы буенча 2886 сум тәшкил итә. Күпме? 2886 сум абый. 2886 100 доллар. Ну да, абый, менә сезнең 100 доллар да юк. Менә безнең Алия шәһәргә барган саен 100 доллар алып кайта. Нәрсә эшләп алып кайта инде ул Алия? Ансын белмим. 100 2800 бер барганда биреп җибәрәләрме? Минем бер айлык зарплатам. Ну да, кайчак 200 дә була. 200 доллар Россия Федерациясенең Үзәк банкы курсы буенча 7642 сум тәшкил итә. Әстәгъфирулла. Калькулятор. Минем ике айлык зарплатаны бер баруда алып кайтасың. Ә нишләп укып йөрисең түгел андый очракта? Ай Алла! Эй, дөнья кая барып чыкты? Бөтен нәрсә акча әле сез менә шул акча түләп армиядән дә калачаксыз бит, җыен инвалид. Конечно. А? Алия барсын әнә, җегетләр күп анда. Нәрсә? Анда җыен хәерче баласы служить итә. Кесәләрендә бер тиен акчалар да юк. Аман акча, аман акча, ай, йөрәгемә сукты. Ай, берегезгә дә аттестат юк. Ай, йөрәгем кая медсестрага дәрсегез әле. Ычкына бу, ычкына. Әйдә. Бер 50 грамм чыгар инде. Ай, Алла үтерәсез. Кемнәрне укыттым мин, кая барырсыз сез дөньяны, ә? Медсестра кирәк, диде. Абый, медсестра килде, нормаль. Бармыни? Бар, бар. Бар әле ишекне карап тор. Директор килеп чыкмасын. Бар, бар. Шоферым постой. Бар, бар, бар. Әйбәтләп кара. Нормаль, нормаль. Кая, кая, кая. Калды инде сиңа кая. Ярар. Ничек? Кабарга берәр нәрсә юкмы? Алиянең чәч нормально. Сасыган бит. Ай буймаганнар, абый. Французский духи бит ул. Ох. Салам миңа да. Әзрәк, кая нинди салу ди ул, кая үземә. Кара син аларны, Жмут. а? Кайткач бетерем, аракың әйбәт. Бусы безгә кирәк, абый. Бусы Ярар, кирәк. ярар. Аракың әйбәт, атаңныкымы әллә? Әтинең глава белән эчә торган аракысы, абый. Шулайдыр. Миңа шул пшеничный зори дигән белән тыраяр гына чиртәмен атасы. Ай, Алла. Ай, ярар, балалар, тынычландым әзрәк. Ярар. Сезнең инде мораль укудан, вагаз укудан мәгънә юк. Аттестат алырсыз, хайваннар. Теге акча дидеңме әле? Әзрәк. Шушы бит инде, менә акча шушы булды бит. Ә, шулаймы? Ярар. Аттестатыгызны жәлләрегез инде. Ярар, хәлем дә беттеме? Башым да эшләми. Директор кереп сораса, әйтерсез. Дәрес уздырды, башы әйләнде дә кайтып китте диярсез. Безнең директор да бармыни әле? Нишләп булмасын? А, Нинди директор, абый? Директор бер ай килгәне юк бит инде мәктәпкә. Запойда ята, эчеп. Әйтәм, недоступен. Ярар, ярар, күп сөйләшмәгез. Ул менә иң кирәксез чакта килеп чыгарга может. Парлап эчкән чакларда бар да югыйсә. Ну, директор, директор шул инде, күрсә шулана. Ярар, ярар, берәр атнадан очрашырбыз, балалар. Ой, Алла, аттестатыгыз булыр. Бетердегез сез мине. Еще тегесе минем бала. Ох, Алла. Тот, Алия, тот. Ай, Алла. Исерде бу. Дәрес бетте ахыр син тагын. Кыек Шәүлә эстрада театры.